Men anı her vaqıtta da aytken edim. Menimce, bu temalarnı Qazanda söyleşirge bu temalar haqqında kereği yoq. Bizniñ mında işimiz, işlerge devam etmek. Men her vaqıtta aytken edim, burşulırğa kereği yoq, işlerge devam etirge kerek. Biz de şulay yasarğa tırıştıq. Hazır Türkiye bilen Resey alar iki zur il, alarnıñ prezidentleri uşuraştı. Bundan soñ biz ümütlenemiz, işlerimiz yahşıraq bolur. Bizniñ hem Tataristanda, hem Başkırtistanda, Çuvaşistanda, hem başqa tübeklerde işlerimiz küp, alar alğa barırlar deyip ümütlenemiz. Менә Россия матбугаты һәм Путинның сүзчесе Эрдоганның гафу үтенү сүзләрен үз файдасына тәрҗемә итте. Моны ничек аңларга була? Bu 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 detallar hakkında söyleşirge kerek yoq. O türk matbuatında da başqaca sözler bar. O bizniñ Meskevdeki büyükelçiligimiz, bizniñ Tış işler ministrligi hem prezidentin apparatı, alar andaki kişiler bu temalar haqqında söyleşeler. Men mında işlerge devam etem. Ol mühim, ehemmiyetli. Инде һәрберебез белә, кичә Төркиянең Истанбулдагы Ататөрк исемендәге аэропортында шартлаулар булды. Сез менә бу Төркиядәге шартлаулар еш булып тора. Бу бер генә, беренче генә шартлау түгел. Моның сәбәбе нидән дип уйлыйсыз бу шартлауларны? Кичәдә мин үзем дә гаиләм белән аэропортта идем Истанбулда. Без Казанга кайтканнан соң бу террор акты булды. Аны, минемчә, Рәсәйдә яшәүче кешеләр яхшы аңлыйлар. Мин Мәскәүдә эшләгәндә 2011 елында Домодедово аэропортында да шулай бер террор акты булган иде. Анда да 30-дан күп кеше вефат булды. Бу террор актларының дини идеологиясе юк. Алар кайда, кайчан булачак, аны да белергә авыр. Сез беләсездер, Европада ки шәһәрләрдә дә, Брюссельдә дә, Парижда да шулай террор актлары булды. Бу безгә шуны күрсәтә, бу тема белән бәйле халыкара хезмәттәшлек кирәк. Бу безгә буны исбатлады. Исбатлады дигән сүз бармы татарча? Бар. Исбатлады анда. Менә кайбер матбугат чаралары менә бу Эрдоган белән Путинның сөйләшүеннән соң, аралар җиңеләя башлаганнан соң, яхшыра башлаганнан соң бу террор акты булды дип әйтәләр. Моны аңларга, бәйләргә буламы? Мин, мин, ул спекуляция, аны мин сүзем юк анда.